Безнең телерадио компанияның Татарстан мөселманнары диния нәзарәте белән берлектә үткәргән вәгазь бәйгесенә нәтиҗә ясалды. Иң оста вәгазь сөйләүчеләр кемнәр? Җиңүчеләрне бүләкләү тантанасыннан Мөршидә Җихан репортажы. Конкурслар бик күп уза, әмма республика күләмендә дини һәм дөньяви нәсихәт бирүгә багышланганнары бик аз. Вәгазь телевизион ачык конкурсы шул азларның берсе. Сикле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның шундый бер сүзе бар: "Ад-дину насиха". Дин ул вагаздан гыйбарәт, ул вагаз, ул насихат булырга тиеш. Һәм Аллаһка шөкер, без шатланабыз. Без гел әйтәйдек, журналистлар да, безнең коллегалар, без минбардан 100 кешегә, 1000 кешегә вагаз сөйләсәк, сез телевидение аша, радио аркылы меңләгән, миллионлаган кешеләргә җиткерә аласыз фикерләрегезне. Иң оста вәгазь сөйләүче яшьләрнең барысы да ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге мәдрәсә шәкертләре. Шуңа да мөгаллимнәре Ильяс хәзрәт Җиһаншин аерым билгеләп үтелде. Шулай ук конкурста Рамазан аена багышланган вәгазе өчен Солтан Мурадимов та бүләкләнде. Шушы вәгазьләрне тыңлап кешеләр ике дөнья бәхетенә ирешә торган юлларын, Алла бирсә, юнәлешләрен тапсалар иде иншаллах. Амин. Аллаһ кабул итсен, Алла разы булсын. Икенче төркемдә беренче урынга Татарстан радиосында дини тапшырулар алып баручы Ленар Хамматов лаек булды. Икенче урында Күкмарадан Рәдиф Тимиргалиев. Вагаз дигәндә безгә Пәйгамбәр саллаллаһу сөннәте нәрсә өйрәтә, кайда, кемгә, ничек без инде вагаз җиткерә алабыз, без шул юл белән, шул усул белән җиткерергә тиеш. Остазыбыз Җәлил хәзрәт тә шуны өйрәтә. Бер кеше генә булса да, әгәр дә дингә кызыксыну булса ул кешенең күңелендә, аны инде вакытны жәлләмәскә кирәк, рәхәтләнеп, иркенләп Аллаһның динен җиткерергә, ирештерергә кирәк. Оештыручылар исеменнән чыгыш ясап бүләкләгән Тәүфик Сәгыйтов фикеренчә, дини тапшырулар халыкка бик кирәк. Хәзер инде хәзрәтләрсез без үзебезнең радио эфирны җомга көнне иртә белән, әгәр берәр көн ул хәзрәтләргә багышланмаса, ул көнне телефон шалтыратулардан котылып булмас иде кебек. Өченче төркем яшендә беренчелек абыстайларга багышланган вәгазе өчен Иман нуры мәчете имам хатибына бирелде. Бердә көтмәгәндә дигәндә, без бит вәгазны ярышы өчен генә сөйләмибез бит инде. Без аны сөйлибез халыкка файда булсын өчен. Андый зур бәя биргәнгә Аллаһның рәхмәте яусын. Жюри әгъзалары вәгазьче хатын-кызларны аерым билгеләп үтте. Беренче кыймак тиерле була дип әйтсәләр дә, бу бик матур чара булды. Без үзебезнең фикерләребезне туплап, кара бездә вагаз бер темага вагаз сөйләвебезне камилләштерергә әле бу конкурста катнашырга әле. Безнең бит хатын-кызларыбыз бик актив. Чыннан да бик тырыш булып чыкты мөгаллимәләр. Беренче урынга лаек булган Гөлсинур Әхсәнова Күкмара районының мөслимәләр берлеген җитәкли. Беренче урын алуыма мин үземдә ышанып бетә алмыйм. Аллаһның рәхмәте булсын. Инде шушы эшләребез дәвамлы булсын. Халыкка сүзләребез ирешеп, инде динебезнең алга табадагын үсүенә сәбәпче булсак, иде шушы вагазьләребез. Оештыручыларга бик рәхмәтлемен. Беренче тапкыр булгач, миңа бигрәк тә күңелле булды. Таләпчән жюри социаль челтәрләр аша иң күп каралган вәгазь сөйләүчене дә бүләкләде. Вәгазь сөйләү бит ул ничек? Шушы сүзләрне барсына да җиткерәсе килә дип. Уйлыйсың бит инде. Ничек кенә җиткерергә микән шушы сүзләрне? Нишләп белмиләр микән, нишләп уйламыйлар микән дип тә уйлап куясың бит инде. Менә шундый конкурс булды бу. Бик кирәкле конкурс. Күптән көтелгән, халык белән дә көтелгән дип әйтәсе килә. Оештыручылар һәм жюри бер фикергә килеп катнашучыларга кызыксындыру бүләкләре дә тапшырды. Җомга вагаз сәхифәсеннән башланган бәйге Аллаһка шөкер бик зур нәтиҗәләргә китерде дип уйлыйм мин. Чөнки без моңарчы билгеле хәзрәтләрнең вагазларын танылган хәзрәтләребезнең вагазларын бирәдерик. Биргә мәҗбүр идек дөресрәгә. Менә ул бәйге яңа исемнәрне ачты, бигрәк тә яшьләр арасында. Аларның булуы мине сокландырды, шаккатырды хәтта урыны белән. Балаларның монда катнашуы. Хөрмәтле дин кардәшләрем, әйдәгез һәр чак бер-беребезгә елмаик. Хаят Нуруллинаны вәгазь сөйләргә әнисе өйрәткән. Беренче тапкыр оештырылган шундый күркәм бәйрәм, күркәм конкурс дәвамлы булсын иде. Киләчәктә дә безгә катнашырга, кичкенә балаларыбызга да үсеп җитеп аларга да катнашырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен иде. Нуруллиннар конкурста гаиләләре белән катнашты. Махсус бүләккә лаек булучы балаларга хәйрия эшләр бүләкләре дә тапшырылды. Әлбәттә, мин уйлавымча, без беренче чиратта
үзебезнең вакытыбызны, үзебезнең малыбызны балаларга тиешбез инвестировать итәргә. Чөнки балалар менә шушындай булганда, алар дин белән үскәндә, гыйлем алганда, дини гыйлем түгел, дөньяви гыйлемнәрдә шулай керәбез. Балаларыбызга әгәр дә вкладываться итсәк, безнең киләчәгебез, безнең дәүләтебезнең киләчәге, илебезнең, милләтебезнең киләчәге булыр дигән өметтә калам. Тагын бер хәйрияче Бөтендөнья татар конгрессының Казан бүлеге җитәкчесе Фәрит Мифтахов исеменнән вәгазь конкурсында катнашучыларның барысына да намазлык һәм тәсбих бүләк ителде. Шулай ук төрле районнарның якташлык җәмгыятьләре дә игелекле гамәлгә үз өлешен кертте. Апас якташлар җәмгыяте шушы чарага чакыргач бик шатланып килдек. Үзебездән Апастан катнашучыларга бик шатландык. Апастан чыгышлары белән бу вәгазьләр бик кирәк. Бүгенге көндә без аларны тагы да үзебезнең сайтларда да алга таба җибәрәбез. Бүгенге булган тормышка ашырылган гамәл әлбәттә ул бик кирәкле һәм бик күркәм, үзле бик матур, үзле мин бик канәгать. Без үзебезнең якташыбыз Фәһим хәзрәткә ул приют человека дигән безнең инде Ильяс Гимазов тормышка ашыра торган без анда да ярдәм итәбез мәдди. Шунда эшли һәм анага бик рәхәтләнеп мин үзебезнең бүләгебезне рәхмәт хатын бирдек. Әлеге конкурста тәҗрибәле вәгазьчеләр дә билгеләп үтелде. Гомумән әлеге чара яңа вәгазьләр иҗат итүгә, оста вәгазьчеләрне барлауга һәм халыкка танытуга этәргеч бирде. Вәгазь сөйләп сәхнәдән артистларның уены шикелле дә. Чөнки ышанырга кирәк, ышандырырга кирәк һәм бик ихлас булырга кирәк. Менә шундыйларга без беренче урыннарны бирдек һәм минемчә без жюри барыбыз да бик гадел булдык, үзебез дә канәгать һәм катнашучылар да бик канәгать, рәхмәт белән таралышабыз менә. Татарстан дәүләт телерадио компаниясе сайтында барлык вәгазьләр дә бар. Шулай ук махсус QR-код белән вәгазь конкурсына багышланган буклет та әзерләнде. Ул диния нәзарәте аша мәчетләргә таратылачак. Мөршидә Җиһан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.